Һәр елшыга яшел яфрак изәп, арша жырын жырлый аккайын. Мөхәммәттәй затлы туган телем, халкым кебек тугры тукайым. Шулай дип яза шагыйрә Флора Гыйззәтуллина Арча районы турында. Ул Татарстандагы иң зур районнарның берсе, Казан артының төньяк өлешендә урнашкан. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Арча якташлыгы җәмгыятенең очрашу кичәсе узды. Бәйрәмдә әлеге төбәктә туып үскән күренекле шәхесләр, сәнгать осталары, Арча җирлегендә яшәүче талантлар катнашты. Тулырак киләсе сюжетта. Очрашуга килүчеләрне татар көйләре, татар милли ашлары белән каршы алдылар. Шүрәлеләре дә бар. Бу гаҗәп түгел. Казан артында урнашкан Арча районы бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган ягы. 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган күргәзмә алып килдек. Бер өлеше безнең инде арада булмаган язучыларыбызның туган телгә карата фикерләре, яшьләргә карата булган вазиятләре, инде икенче өлешендә бүгенге көндә иҗат итә торган үзләренең әсәрләре белән танылып килгән язучыларның шулай ук туган телгә карата фикерләре бар. Арча районында күп кенә күренекле шәхесләр туып үскән. Алар арасында язучы, шагыйрьләр, артистлар, фән һәм дәүләт эшлеклеләре. Безнең бит инде бүгенге көндә менә 70тән артык безнең халык белгән язучыларыбыз гына бар. Мин аны үзебезнең районда әле бүгенге көндә иҗат итеп ятучы шагыйрьләр, шагыйрәләр, язучылар белән бергә 100дән артык дип тә сөйлим. Менә бу Арчадан, Арча ягыннан чыгып киткән һәм төрле шәһәрләрдә, Казанда гына түгел, бөтен ил буйлап, дөнья буйлап яшәгән татарларны, үзебезнең якташларны берләштерә торган бер оешма дип әйтик. Ләкин аның тагы күренмәгән яклары да бар әле, медальнең икенче ягы. Көненә бер 3-4 шалтырату була бу кимендә. Ниндидер проблемалары белән, кемнедер укырга кертергә, кемнедер больницага салырга, кемнедер пожар булган менә безнең шушы якташлыкның булышлыгы белән Арча районында гына менә 4 йортны салдык. Менә бу ятаган фольклор-инструменталь ансамбле күп кенә республика, бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреатлары, төрле халык уен коралларында уйныйлар. Алар Арча балалар сәнгать мәктәбе укытучылары. Әлеге уку йортында 800дән артык бала белем ала. Бүген без монда балаларның иҗат эшләрен алып килдек. Бу күргәзмәбез безнең Тукайның, Габдулла Тукайның 135 еллыгына багышланган. Арчаның үз халык театры да бар. Җидегән чишмә үз вакытында Идел йорт Россия төбәгара театр фестиваленең гран-при иясе дә. Биредә төрле хезмәт ияләре эшләреннән соң уйнап ял итү өчен җыелыша икән. Халык театрында менә шушы Җидегән чишмә труппасы оешканнан бирле, ул 35 ел моннан элек башланган иде. Шул гомердән бирле менә шушы труппада спектакльләрдә катнашабыз. Уйнадык инде хайран үрләрдә менә шушы театр белән аралашып, шушындагы кешеләр белән үзебезнең менә ничектер күңелебезне күтәреп, шулай итеп яшибез. Арча халык театры очрашу кичәсенә Аяз Гыйләҗев әсәре буенча сәхнәләштерелгән Урлыкмы, урламыкмы комедиясын алып килгән. Режиссеры Арча районында туып үскән Азат Зарипов. Арча Җидегән чишмә халык театры белән беренче генә эшләвем түгел, мин иң элек куйган идем безнең Галиәскәр Камалның беренче театр спектаклен, комедиясын куйган идем, Атнактовый комедиясын. Шуннан соң алар җыйналдылар да, инде тагын куйгыз дип мине чакырдылар. Шушы Аяз абыйның бер дә куелмаган дип әйтсәк тә була инде, Кияү урлау пьесасы буенча эшләнгән, Урлыкмы, урламыкмы дигән комедиясын куйдым. Һәм быел яңадан чыгардык менә Шәриф Камалның Хаҗи әфәнде өйләнә дигән, әлбәттә тагын комедиясын. Ничек эшлисең, шулай ял итәргә дә кирәк диләр. Арча якташлыгы очрашуына килүчеләр бу көнне спектакльдә карады, рәхәтләнеп үзара аралашты да. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.